Сәлем, Бозатлык радиосында Татарча подкастының 2-нче сезоны. Он 4 марттан Роскомнадзор Инстаграмны томалады. Әле аны экстремистик дип танырга мөмкиннәр. Моңа кадәр Facebook томаланган иде. Блогерларга һәм аларны карап баручыларга ВКонтакте белән Одноклассникага күчәргә тәкъдим ителде. Инстаграмда Россиядан 80 миллион аккаунт бар иде. Һәм соңгы мәгълүматларга караганда якынча 48 миллионмы кеше Телеграмга күчкән. Әлеге вазгыять социаль шелтәрләрнең татар-башкорт өлешенә ничек тәэсир итте? Кемнәр кая китте, кемнәр югалды? Бүген без шул хакта сөйләшербез. Шундый кызык әйме, узган якшәмбе Телеграм тынып тормады. Ринат Грузоперевозки Телеграмга кушылды, Мәхлисә Авыл Телеграмга кушылды, Җәмилә Салиповна Садик Телеграмга кушылды, Нурулла Гариф Телеграмга кушылды һәм шундый уйламаган, нитмәгән кешеләр Телеграм куллана башлады. Бу Инстаграм ябылу галәмәте иде. Минем дә Телеграмда бик күп таксистлар, электриклар пайда булды. Күрергә җыенмаган зур яшьтәге танышлар пайда булды. Мондый хәлнең бер тапкыр булганы бар иде инде. Бер түгел, ике тапкыр. Беренчесендә теге Телеграмны томалыйлар дигәндә, 18нче елда бик күп кеше керә башлады Телеграмга. Икенчесендә Телеграмны томаламыйлар икән дигән сүз чыккач, кеше шулай өйлеп керә башлаган инде. Но бу юл әлбәттә бик күп булды. Минем иң кызык күзәтүләремнең берсе менә бу Телеграмга килүчеләр дә түгел, ВКонтактеның нәрсә икәнен аңларга тырышучы Инстаграм ни булды, аудиториясы. Нәрсә аңлата ул ни, менә бу друзья, нәрсә аңлата подписчиклар, алар үзара ничек аерыла, монда директ дигән әйбер бармы, монда ничек итеп ни сторислар куярга. Мәш киләләр, минем өчен кызык әлбәттә, чөнки без бит инде ВКонтактедан Инстаграмга килгән кешеләр. Хәзерге теге нәрсә дим инде, латте, капучино буынына бу инде әлбәттә яңалык дип уйларга була. Чөнки алар чынлап та Инстаграм форматыннан соң ВКонтактега күчүне бик аңлап бетермиләр. Ул аларга катлаулырак яки күп операциялы буларак кабул ителә. Чөнки Инстаграмда син үзеңнең контентыңны гына күрсәң, үзеңнең яки кемгә язылган соң шуның контентын күрәсең, визуал күрәсең һәм күрәсең текстын күрәсең. Интуитив рәвештә аңлашыла. Кайда лайк куярга, кайда комментарий калдырырга. Директның бер кнопкасы бар, анда аның опциялары бик күп түгел. ВКонтактега кирсәң, анда менә бу интернет битенең яртысын алып тора интерфейс. Анда бик күп операциялар, бик күп бүлекләр дигәндә, һәм бу әлбәттә теге бик җайлы, бик гади, примитив интерфейска өйрәнгән кеше өчен авыррак. Әйе. Һәм менә бу хакта кайбер журналистлар, татар журналистлары язды, менә бу күчеш турында һәм SMM менеджерлар өйрәтә башлады, кайда уңайлырак, кайда нәрсәне әйбәтрәк сатыла, кайда ничек сатылмый. Ләкин алар күбесе үзләре дә белми һәм үзләре дә шундый теге интуитив рәвештә бара. Мин журналист Рәмис Латыповның сүзләрен укып үтәсе килә, ул Facebookта һәм Instagramда да язып чыкты бу хакта. Мине башка ягы күбрәк борчый. Instagramны ошатмаска була, әмма ул безгә билгеле бер культура алып килде. Менә хәзер ВКонтакте халыкны кире үзенә чакыра, әмма бит кешеләр, аеруча яшьләр, аннан тик торганда чыгып китмәде. Инстаграм матур тормыш рәвешен тудырды. Әйе, нәкъ шулай, Макдоналдс та шулай итте. Ул безгә клиентка елмаеп карау, тиз-тиз хезмәт күрсәтү, хәтта кеше берни алмаса да ачык чырай күрсәтү, шәһәр уртасында чиста түләүсез бәдрәф алып килде. Күпме студентларны эшле дә, ашлы да итте. Аларга карап безнең кафелар күтәрелде. Инстаграмда шулай ук. Россиядә бер катлам халык яман да каты югары әхлаклы булу белән мактана, конечно, әмма ВКонтактеда нинди генә видео, фото юк, урланган аудио, видео. Инстаграм алай түгел. Инстаграмда фотолар матур гына булырга тиеш. Жүнсез фото, видеолар тыела, блокка куела. Сифатсызны куя аласың, әмма онысы башкаларга тәкъдим ителми. Анда ВКонтактеда булган видеоларның изе дә юк. Эротиканы да кертми. Башка кешенең җырын урларга ярамый икәнен дә өйрәтте YouTube, Инстаграмнар.
Социаль челтәрләрдәге шушы культура яшьләргә дә күчте. Матур тоту үрнәген күрсәтте. ВКонтактеда Инстаграмга карап үзгәрде соңгы елларда. Әмма Инстаграм кайтмаса да, яшьләр ВКонтактеда утырмас, чөнки Макдональдстагы елмаюга ияләшкән кешенең элекке Совет столоваясына керәсе килмәс. Башка челтәргә китеп барырлар, яки VPN инде, VPN. Тагын да катырак җәзалар кертелмәсә билгеле. Инстастайл дигән аерым төшенчә бар. Ул инде теге матур, күзне ял иттерә торган дип, визуал дип кабул итәбез инде. Шул ук Инстаграмга, мәсәлән, ниндидер күзне ерткыч, ямсез, зәвыксыз картиналар, фотолар куйсалар, без аларны бу Одноклассникидан килгәндер инде дип кабул итәбез. Ягъни безнең менә бу социаль челтәрләр буенча инде ниндидер стереотипларыбыз бар. Без аларның барысына да ниндидер үз бәябезне бирәбез. ВКонтактеда шулай ук. Анда беренчедән менә бу Рәмис Латипов әйтмешли, фотоларның авторлыгына карап тору юк. Анда ниндидер автор тексты куясың икән, аны бернинди авторсыз нисез алып китәргә мөмкиннәр. Ярый әле музыкада анда ниндидер тәртип бар диек. Чөнки беренчедән ВКонтактеның үзенең модерациясе бик көчле менә бу музыка буенча. Икенчедән менә бу ыгы-зыгы башлангач социаль челтәрләр белән чит ил музыкантлары, чит ил лейбллары ВКонтакте һәм Яндекс.Музыкага үзенең музыкасын куллануны тыя башлады. Һәм бик күп менә бу музыкаль платформалар ябылуга карамастан, анда бит хәзер Россиядә Spotify белән проблема, башка музыкаль стриминг платформалары белән проблема. Әмма ВКонтакте барыбер альтернатива була алмый, чөнки анда бушлай музыка 30 минут калганына түләргә кирәк, яки онлайннан чыкмыйча, менә шул ВКонтактеның бите ачылган киегенә тыңларга. Әле ул онлайн тыңлаган көе, ягъни син ВКонтактедан чыкмыйча интернетта тыңлап утырасың шушы музыканы, анда реклама кушылып китә. Ягъни бу анда инде теге 5нче тәгәрмәч кебек, ул анда кирәксез әйбер. Әмма шул ук вакытта плюслары да бар ВКонтактеның теге. Бик күптәннән инде анда барлыкка килде, мәсәлән, түләү опциясы. ВКП дигән нәрсәсе белән ошыйды. Мәсәлән, ниндидер төркемнәрдә бу донатлар системасын кушып җибәрергә була. Ягъни язылучылар авторның үзенә яки ниндидер төркемгә турыдан-туры акча җибәрә алалар. Моның өчен бары тик үзеңнең шәхси аккаунтыңа ниндидер картаны беркетергә кирәк. Һәм син шәхси хәбәрләр аркылы, шәхси хатлар аркылы кешегә акча җибәрә аласың. Иминлек мәсьәләсенә килгәндә, Рима, анда ничек? Иминлек мәсьәләсенә килгәндә. Бу бит инде мемнарга кергән әйбер. ВКонтактеда бик күпләрнең аккаунтларын җимерәләр, ваталар. Алар исеменнән яки шәхси хатлар килә башлый. Миңа акча җибәрегез, әниемә әллә нәрсә булды, сеңлем анда аварияга очрады, телефонга акча салды, яки кешенең диварында барлыкка килә, лентасында барлыкка килә ул информация. Икенчедән, нәрсәсе ошамый. Мәсәлән, анда фотоальбомнар бар. Бик яхшы хәтерлим, элек ниндидер вакыйга булса, без шап итеп шул ук темага фотоальбом ясый идек. Мәсәлән, минем туган көн, ул туган көннән 300 фотоны дөп бер альбомга. Кемнәрдер әле тамгалап утырасың, анда булган кешеләрне. Хәзер ВКонтактеның шундый опциясы бар. Ул үзе автоматик рәвештә теге кешегә тәкъдим итә. Сез менә бу фотографиядә бар, үзегезне тамгаларга телисезме дип. Чөнки тамгалагачтан бу фото ул кешенең дә аккаунтында барлыкка килә. Менә бу кеше белән фотолар дигән альбом барлыкка килә инде. Менә бу фото альбомнар, алар ябык булсалар да, бикле булсалар да, бу кешенең үзенең аккаунты ябык булса да, дуслары өчен генә ачык мәсәлән. Билгеле бер нине белсәң, команданы дигәндә. Аны ачып карап була. Кешенең нин ачмыйча, аккаунтын ачмыйча, аның фотоальбомнарын ачып карап була. Бу һич тә авыр түгел, һәм бу миңа мәсәлән бердә ошамый. Бу кемгә ошасын инде? Син битеннән юкка ябып куймыйсың, бөтенесе дә ачып карасын әле дип. Бөтенесе дә ачып карасын әле булса, син аны бөтенесе дә ачып карасын дип куясың теге көйләүләрендә. Монда менә шундый момент бар. Һәм шунысын да искәртеп китәргә кирәк. Репост өчен хөкем карарлары гадәттә менә шушы ВКонтактеда язылган постлар яки анда репостлар нигезендә ачыла. Күп кеше менә шушы ВКонтактеда нәрсәдер язып, аны шул арада тиешле органнарга җиткереп, һәм шул арада ниндидер эш ачылулар. Гел булмаса күпчелек, менә без белгәннәре күпчелек ВКонтакте аша.
Ишетелгән яңгыраган эшләр, ишетелгән яңгыраган менә мондай административ эшләр күбесе ВКонтактедан. Лайклар, комментарийлар, репостлар өчен утырталар дибез икән, без күбрәк сүзне алып барабыз менә бу ВКонтакте турында. Әлбәттә, ул кул белән идарәле ителә торган социаль челтәр. Чөнки анда инде бик күптәннән оппозицион карашлы төркемнәр юк ителде. Томаланды, юк ителде һәм, мәсәлән, Россиядәге оппозиционерларга багышланган төркемнәрне сез анда хәзер таба алмаячаксыз. Бернинди прокуратураның карарын көтеп тормыйча, анда тиз генә бу бәйсез матбугатның аккаунтлары, төркемнәре ябылып бетте. Шулык Медузаны әйтик, кемнәр анда Village-ның ниләре ябылды, төркемнәре ябылды. Азатлыкның бу Instagram ябылырга 1-2 көн кала. Азатлыкның төркеме томаланды һәм шулай ук Одноклассникидагы Азатлыкның төркеме томаланды. Анысы бигрәк тә кызык, чөнки соңгы тапкырында пост 2019 елда язылган иде. 2019 елның гыйнвары, 4 гыйнварымсың һәм анда 2018 елга йомгаклар ясалган. Башкортстан буенча гына әле ул ансы да. Азатлыкның Одноклассникида да һәм ВКонтактеда да томаланды, ләкин безне барыбер Телеграмда укырга мөмкин, Instagramда әлегә укырга мөмкин VPN аша һәм Азатлыкның сайты беренчедән VPN аша эшли һәм икенчедән көзге сайтлар бар. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2. Әмнә Телеграмга килгәндә бик күп күчтеләр бит инде, көтү булып Телеграмга да күчте бит инде кеше. Менә ул бөтен блогерларга да килешә торган социаль челтәр түгел һәм аны гомумән социаль челтәр дип әйтеп була микән? Әйе, ул яңалыклар укырга, нәрсәләр укырга бик кызык, бәлки рецептлар укырга да кызыктыр, чөнки кайбер менә кулланучылар әйтә, миңа бу Телеграмда рецепт табу уңайлы дип. Ниндидер кинолар, китаплар, музыка табу өчен дә уңайлы инде ул, әйме? Ләкин аның да үз авырлыгы бар. Менә матбугат.ру фикерен минем сезгә җиткерәсем килә. Матбугат.ру Telegram каналы озак кына барды, ләкин анда кеше бик күп түгел иде. Аның 110 мең кешесе иде Instagramда. Һәм менә соңгы шушы блокланганнан соң Матбугат.ру Instagramы туктап калды. Һәм ул барысын Telegramга күчерергә тырыша. Анда хәзер әлеге вакытта 4000 ләп кеше. Һәм менә ул нәрсә дип яза Матбугат.руның хуҗасы: Telegram үз эшчәнлегеңне яктырту өчен бик уңайлы мәйдан түгел. Бу көннәрдә күп кенә җырчылар, журналистлар, блогерлар, язучылар, иҗат әһелләре үз Telegram каналларын булдырды. Әмма техник яктан Telegram шулай эшләнелгән ки, ул күбрәк мессенджер, социаль челтәр түгел. Элек без әйтик, 1000 кешегә язылган булсак, лента безгә шуларның яңалыкларын күрсәтеп бара иде. Telegramда ул кешенең каналына үзебез кирип карасак кына нидер күрә алабыз. Кеше ничә Telegram каналны күзәтеп бара ала? 5, 10, 20, һәр хәлдә 1000 түгел. Шуңа күрә минем фараз, эстрадада иң популяр 10-15 җырчы гына үзенең Telegram каналын даими алып бара алыр. Аны берничә мең яки берничә дистә мең кеше укыр. Бер төркем тугры фанатлар булмаган җырчылар, язучылар, журналистларның аудиториясы 1000 кешедән дә артмас. Медиа өлкәсеннән булмаган шәхесләрнең Телеграмы туганнарын гына җыя алыр инде. WhatsApp'тагы туганнар төркеме сыман. Бер блогер булай диде: "Бүген бөтен кеше Телеграмда үзенең каналын ачты, эртәгә без Telegram каналлар зиратын күрәчәкбез." Бу сүз белән килешәсезме дип язган да икенче бер анда кулланучы язган: "Килешәбез әлбәттә" дигән. Күпме өлкәннәре безнәк менә Instagramда яңалыкларыбыз белән танышыр өчен оныкларыннан Instagram ясатканнар иде, әкренләп өйрәнә башлаганнар иде. Хәзер ничек итеп уялмыйча Telegram ясатыгыз дип әйтә алыйк. Барысына да кул селтәргәме инде дигән бер кулланучы. Кызыгылаймы, менә безнең кайбер олы туганнарыбыз Instagramда бар, алар берәрсе дә куймыйлар, аларның фотолары да берәрсе дә куймыйлар һәм алар безнең сторисларны карар өчен генә күбрәк язылганнар. Әлбәттә инде, алар бит ВКонтактеда да фотоларын ниләрен куймыйлар. Безнең лентаны карар өчен генә утыралар. Мин мәсәлән авылга кайтсам, минем үземә шалтыратып сөйләп торасы да юк. Мин тегендә барам, мин монда барам дип. Минем әни авылдашлардан ишетеп тора. Минем кая барганны, нәрсә кигәнне, кем белән фотога төшкәнне. Һәм мин үзем телефонны ачып фотоларны күрсәтә башласам, әни инде белә буларның кем икән. Чөнки үзе күрмәсә дә инде аңа авылдашлар, күршеләр сөйләп бетергәннәр. Бу аларга аерым бер пресса сыман. ВКонтактедан соң бу инде Instagramга күчте. Ягъни халык Instagramны менә бу
ВКонтактенең җайлырак варианты итеп күрә. Менә бу Телеграмны кабул итәргә була Фейсбукның шундый варианты дип. Чөнки Фейсбукны халык яратып бетерми, чөнки анда визуаль контенттан бигрәк, менә бу күңел ачу контентыннан бигрәк интеллектуаль контент күп. Анда югарырак дәрәҗәдәге темалар күтәрелә. Теге эстрада турында сөйләшеп утырмыйлар инде, мәсәлән, мәгариф турында сөйләшәләр. Телеграм ул шуның җиңелрәк варианты диек инде. Теге ярты битне интерфейс алып тормый, менә бу контент бара. Әмма менә бу Telegram каналлар зираты булачак дигән әйбер белән мин килешәм, чөнки соңгы вакытта алар бик күп ясала. Әмма менә бу яңа Telegram канал ясаучы кешеләр, авторлар, алар Telegramның үзенчәлекләрен белеп бетерми. Монда син ниндидер хәбәрләр, ниндидер анда афишалар куеп кына халыкны үзеңә каратып тота алмыйсың, матур картинкалар тотып кына, мәсәлән. Мин бүген иртән шушыны ашыйм дип кенә Instagramдагы сымак син кешене монда җәлеп итә алмыйсың. Монда халык белән аралашырга кирәк. Бик халык яраткан артистлар гына Телеграмга үзенең аудиториясын күчерә алачак дигән фикер белән мин бик нык килешәм. Үзен менә бу аудитория белән судагы балык сыман хис итүче блогерлар әлбәттә Телеграмга күчеп берни дә югалтмый. Алар аны ничек итеп акчага әйләндерү юлында табачак, алар анда түләүле туры эфирлар да алып бара алачак. Монда да шулай ук акча эшләү мөмкинлекләре бар. Әмма аның өчен аудиторияң белән бер телдә сөйләшергә кирәк. Алар белән үзеңне өстен итеп түгел, карагыз, мин нинди лакшерида яшим анда, мин нинди белмим анда бассейннарда нинди шараплар белән су керәм дип түгел, менә алар белән бер дәрәҗәдә бер яссылыкта булып фикер алышырга кирәк. Үзеңне бер үк продукт кулланучысы буларак тотарга кирәк. Мондый блогерлар да бар. Мондый менә бу һәрбер социаль челтәрнең үзенең ниндидер уникальлеге барлыгын белеп эшләүче яхшы блогерлар бар. Мәсәлән, бу яктан мин әйтер идем Илья Варламовны. Ул аңлый нәрсә ул менә бу ЖЖ живой журнал, нәрсә ул сайт, нәрсә ул Instagram, нәрсә ул Telegram. Ул барысы белән дә бик акыллы эш итә. Әлбәттә, анда бик зур команда эшли, ул аны үзе генә алып бармый. Һәм бу бик профессиональ контент. Һәм ул һәрвакыт менә бу социаль челтәрләрнең үзгәрешенә ияреп, үзенең форматында үстереп бара. Бу бер генә мисал, калганнары да җитәрлек. Мин үзем мәсәлән сораштырдым, менә бу Instagram аркылы клиентлар җыючы, акча эшләүче тамадалар һәм вайнерлар белән. Мәсәлән, Әлмәт вайнеры Айдар Габидуллин теге кыска гына кызыклы скетч видеолар белән танылып китте. Үзе тамада булса да, мин аны мәсәлән беләм вайнер буларак. Айдар үзенең сторисларына Telegram каналга сылтама куйган. Мин аңа хәтта сорау язып җибәрдем. Хәзер Telegramга күчәчәкмени бу вайннар дип. Айдар яза, төгәл әйтә алмыйм, ләкин ныклап ВКонтакте белән Telegramга тотындым дип. Әмма чагыштырырга кирәк. Айдарның Telegramда язучылар саны 700 кеше. Instagramda 35 меңгә якын. Менә бу 35 меңне Instagramda җыю кыен түгел, әмма Telegramda син кулың белән 200 язучыны гына җыя аласың. Калганы инде үз белдеге белән үзе эзләп килсә генә сиңа языла ала, сине күрә ала. Ягъни аның синең белән кызыксынуы чын булырга тиеш. Син аны мәҗбүри куша алмыйсың. Монда ботлар белән дә шулай ук Instagramдагы кебек түгел. Ягъни син накрутка ясый өйрәнер өчен Telegramда әле берничә ай кирәк. Ниләрне мин карап чыккан идем йолдызларны, татар йолдызларын. Сән Уразованың Instagramда 628 мең язылучысы булган. ВКонтактеда 82 мең язылучысы һәм Telegramда хәзер 16 мең тора. Әле Уразова ул ВКонтактены ташламады. Instagramга күчкәннән соң да ВКонтактены алып барды. Бүтән яңа музыкаларын шунда куйып барды, чөнки анда уңайлырак иде. Анда теге тулысынча җырны тыңлап бетереп була. Мәсәлән, Instagramда тыңлап бетереп булмаган очракта да. Тимаевның, Фердус Тимаевның Instagramda 548 мең язылучысы бар һәм ВКонтактеда 91 мең язылучысы. Telegramда тапмадым мин аны. Әллә юкмы соң? Һәм Элвин Гринның 570 мең язылучысы, менә ярты өчесендә дә ярты миллион язылучы дигән сүз. Һәм ул Instagramнан китеп бетмәде, сторисларда, постларда куя, Telegramда 16 мең язылучысы. Ягъни ярты миллионнан әлегә 16 мең
ияреп килгән Телеграмга. Телеграм өчен 16 мең ул бик күп. 1 миллионлы Телеграм каналлар да бар. Алар башлыча элек-электән башлаган һәм алар башлыча шундый яңалыклар белән бәйле инде каналлар. Телеграмга күчү сизелә, ләкин аны барыбер әлегә Instagram белән чагыштырып булмый. Белгечләр дә әйтә, моның өчен 1-2 ай кимендә кирәк менә бу ниндидер процессларны җайга салырга. Әле бит халык сойлый, кая барырга? Телеграмга барыргамы, ВКонтактега барыргамы? ВКонтакте әлбәттә ул мактана, хәзер безгә шуның хәтле яңа кулланучылар килде, бездә шуның хәтле кешеләр керә көн сайын дип. Әмма мин монда мактанырлык бер сәбәп тә күрмим. Бу куып китерелгән халык, кая барырга белмәгән, ягъни бу социаль челтәрнең үзенең казанышы түгел. Бу мәҗбүри китерү. Шул ук вакытта ул зур да түгел, ул зур күрсәткеч тә түгел. Ягъни Instagramның менә Россиядәге кулланучылар саны көн сайын уникаль кулланучылар саны 80 миллион булса, ВКонтактега бер дә 80 миллион килмәгән. Анда әллә 4 миллион ул күп түгел. Монда теге сайт шундый алгарыш кичерә дип әйтерлек түгел. Һәм бу халык Instagramнан килгәчтен әле ВКонтактен үзе өчен уңайлы дип табамы, юкмы, анысы икенче сорау. Һәм кайбер кешеләр гомумән бер кая да бармый калырга мөмкин. ВКонтактега да, Телеграмга да. Андыйлар да бар, хәтта блогерлар арасында да бар. Алар көтә, бу озакка бармаячак. Бу томалау бираздан бу барыбер ниндидер үзенең көйен табачак, җаен табачак. Ул вакыт арасында мин бераз ял итәм, дусларым белән аралашам, digital detox ясыйм дип фикер йөртүчеләр дә бар. Һәм ВКонтакте тагын нәрсәсе белән Instagramны кулланып үскән булуга бик туры килми. Instagramнан ничек башланган барыбыз да белә. Ул бит теге сарафан радиосы аркылы ишетеп, синдә Instagram бармы дип кеше анда үзе эзләп килде. TikTok белән дә шулай ук. Яңа әйбер. Анда яшьләр генә утыра. Анда шундый фотолар гына куеш икән, видеолар гына куеш икән дип. Аннан соң инде анда килә башлады реклама, бизнес, һәрбер анда сәяси оешма килә башлады. Без социаль челтәрләрдә үзебезнең йөзебезне булдырырга тиеш дип акча эшләү башланды, ниндидер имиджыңны булдыру башланды. Әмма башта бу яшүсмерләрнең кызыксыну белән башланган әйбер иде. Әмма ВКонтакте андый түгел. ВКонтакте үзенең андый түгел икәнлеген белә. Юкка гына ул үзенә килүче блогерларга, үзенә килүче кулланучыларга хәзер акчалы бүләкләр вәгъдә итми. Ягъни ул хәзер акча белән алдап китерә. Ләкин искә төшерсәк, TikTok та, Instagram да үзенә халыкны китерер өчен бернинди акчалы сулар кулланмады. Халык анда үзе килде, үз теләге белән, үз иреге белән. Һәм шундыйрак яңа социаль челтәр барлыкка килмичә, зур күчеш булмаячак. Instagramга, TikTokка алмашка яңа стартап, яңа социаль челтәр килсә, әлбәттә бөтенесе шунда агылачак. ВКонтакте мондый альтернатива була алмый. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2. Һәм хыяллар турында сөйләшкәндә, менә шушы социаль челтәрләрнең томалануы, мәсәлән, татар IT продуктларының, IT проектларын алга чыгарырга ниндидер этәргеч була ала микән? Чөнки бездә берничә проект була язып калды. Татар социаль челтәр дигән әйберне аны хыял сүзе белән алыштырырга кирәк тә, башка тормаска кирәк. Бездә инде ул социаль челтәр дип ничә тапкыр авыз суларын кыртып карадылар, әмма барып чыкмады. Без инде ВКонтактега да ниндидер альтернатива ясамакчы идек, Телеграмны да ничектер, WhatsAppны да үзебезнең социаль челтәр түгел, мессенджер белән бәреп йыкмакчы идек. Телем дип аталырга тиеш иде ул. 2018 елның 18 апрель көнендә ул телем дигән мессенджер турында ничә мәкалә чыккандыр. Хәтта Life.ru-да да чыккан анда, Life.ru-да чыккан. Ишпишмаграм убийца Телеграма дип. Әмма аның хәзер Т хәрефе дә юк. Телем дигән, кстати, мин бер нине таптым. Play Market-та телем дигән мин бер программаны таптым, әмма ул татарныкы түгел, хәтта Россиянеке дә түгел, ул ниндидер калькулятор сыман программа. Ягъни безнең менә бу социаль челтәр булдырабыз дигән егетләр, алар каядыр югалды. Бу идеялар каядыр китте. Акчалар, сулар каядыр акты.
Әле күпме теге татар илен бик каты. Аны хәзер нигә дә ярамый. Аны сугы да мавитон индеме татар илен. Хыяллар рубрикасы тамам. Әйе. Шуның белән альтернатива дигән тамам кыскасы. Әйдә сөйләшик ниләр турында. Татарча социаль челтәр булмады, әмма татар телендә яза торган ботлар бар. Аеруча менә бу Украина темасы чыккачтан урыс ботлары нәрсә язса, тролльләр татарчада шуны язып утыручылар бар. Алар соңгы берничә көндә генә ясалган аккаунтлар, ул аккаунтларда бер нәрсә дә юк. Алар бер 20-30 кешегә язылганнар да, һәм бары тик синең постларыңа комментарий языр өчен, сине юкка чыгарып, синең бәян төшереп утырыр өчен генә кирип татарча язып утыралар. Аларның иң күбе азатлык постлары астында иде. Һәм аларның постлары бер-берсенә ошаган. Алар бернинди аргументлар китермиләр. Алар просто синең язганыңа ниндидер 8 ел турында тукып тик утыра. Хәйе, 8 ел. Аларны барысын бергә менә шул шартлы сүз белән атап була. Шартлы атама белән 8 ел дип аларга исем куярга була. 8 ел ботлары. Һәм алар татарчада яза башлады. Бу әлбәттә яхшы күренеш. Димәк, татар теле бу якка да үтеп керә икән, моның да плюсын табарга була. Ягъни менә бу бот фабрикалары милли телләргә дә игътибар итә икән. Бу бит яхшы бер татар теле гел читтә генә калырга тиеш түгел дип уйлыйм. Әмма без ботлар дигәндә гел тискәрне генә уйлыйбыз, әйме менә шул өстән кушылган, ялланган, юктан булдырылган аккаунтлар исеменнән язып утыручыларны гына әйтәбез. Әмма аннан тыш яхшы ботлар да бар. Ягъни файдалы эш өчен, бизнесны җиңеләйтү өчен булдырылган ботлар Телеграмда бик уңайлы. Мәсәлән, ниндидер матурлык салонымында кибетме көн сайын бирелә торган сорауларга җиңел генә җавап алып була торган яки нәрсәгәдер заказ биреп була торган ботлар ясыйлар да, һәм сез оператор белән аралашканчы шул бот белән аралашасыз. Бу Телеграмдагы бизнесның эшен бик нык җайлаштыра. Ягъни бот ул начар бер дигән генә сүз түгел. Моның файдалы ягы да бар, әмма куллана белергә кирәк. Азатлык радиосы Татарча подкаст 2. Менә бу социаль челтәрләрнең ябылуы бизнеска никадәр тәэсир итәчәк. Маркетолог, СММ стратег Алексей Ткачук сүзләренчә, ниндидер зур брендлар алар ничектә өйрәнер, ничектә тегендә күчәрләр, монда күчәрләр, әмма кеше бизнес һәм яки урта бизнеска бик зур зыян киләчәк ди. Чөнки аларның беренчедән теге рекламага акчасы бик әз, һәм алар ничектер Instagram аша үзләрен бик әйбәт кенә нитәләр иде, таныта алдылар әйме. Менә бу Instagram бүген юк, аларның клиентлары юк, һәм ниндидер башка Telegram каналга яки башка ВКонтактега күчеп, анда яңадан бизнес төзү алар өчен бик авыр булачак ди. Икенче яктан, ВКонтактеда таргет бик аңлашыла. Таргетны анда киләү җайлырак, бу Инстаграмга караганда уңайлырак икәнне күптән билгеле иде. Шулай ук, мәсәлән, кешенең кызыксынулары буенча таргет ясау уңайлы, әмма аның да әлбәттә ниндидер шикләре бар. Анда да аудитория лимитсыз түгел, шиксез түгел. Реклама өчен бюджет сизелерлек артачак. Монда Инстаграмдагы кебек сарафан радиосы көчле эшләми. Чөнки Инстаграмда бик җайлы бит анда Инстаграмда башка кешегә мәсәлән реклама ясау. Кнопкага бастың, сторизга куйдың. Ул синең лентаңны да бозмый, ягъни син аны бит үзеңнең постыңа куймадың. Сторизда ул бер тәүлек тора да китә. Әмма синең укучыларың, тыңлаучыларың моны күреп җитешә. ВКонтактеда бу кыенрак, анда сторизларда ничектер урынсыз сыман күренә. Ягъни ул бөтенләй башкача формат. Анда сторизлар ничектер Фейсбукта да шулай ул бөтенләй бу социаль челтәргә ятышсыз кебек. Шуңа күрә әле өйрәнәсе, әмма Инстаграмнарын нольдан булдырган бар икән шундый бизнес. Алар инде ВКонтактеда да йөреп чыгачаклар, алар анда да үзләренең бизнесларын алып бара алачаклар. Бәлки ниндидер җайлырак бизнес инструментларда табылыр. Нәкъ менә Россия аудиториясенә уңайлы. Алар өчен кулланырга уңайлы дип уйлыйм.
Азатлык радиосы Татарча подкаст 2. Нәрсә дип әйтәсе килә ахырдан? Кытай мондый шикләүләр белән һәр вакыт яши дигән сүзләр белән генә кешене тынычландыру кыен. Һәм Россиядә сүз иреген шикләүдә санкцияләрне дә, көнбатышны да гаепләү урынсыз. Агымсу барыбер үз юлын табачак. Азатлык радиосы томаланса да, аның Telegram каналы бик актив, Instagramда да постлар яңарып тора, укучылар таралмады. Чөнки башка төрле мәгълүматкә ихтыяҗ бар. Кем әйтмешли, укыма дигән саен укыйсы килеп тора. Исән булыйк. Исән булыйк, исән торыйк. Яхшы хәбәрләр укыйк. Татарча подкастларны сез azatlык.org сайтында, Азатлыкның социаль челтәрләрдәге барлык платформаларында, YouTube видео хостингында һәм күп кенә музыкаль платформаларда тыңлый аласыз.